Казан бүгін фажиға құрбандарын ер қойына тапшыра. Татарстан халқының ауыр қайғыһын ортаклашабыз. Хаумһагыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсима Эштанова. Программа булын қонағы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкы дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы, педагогика фәннәре кандидаты Лилия Халикова. Лилия Рештовна, хаумһагыз. Лилия Рештовна, сынапта касаңын әле Америка үсмерләренең үзенең тистердәрен мәктәпкә килеп атканын сит планеталарга һәм итеп күзәтә инек. Хәзер инде бына үзебезгә лә килеп итте. Был нисек бөтен дөньяның бәлаһеме? Әлбиттә, моны һезнең хүзләрегездә дөрестлек бардыр. Кызганычка каршы, бүгенгә глобальләшү процесслары күбәйде бит инде. Моны был виртуаль тормыштың да, мәгълүматлаштыру тормышы, билдәһезлек заманында яшәйбез дип дүйм алганда барыһы әлбиттә монда тәэсир яһай. Моны был күренешләрдән без күреп торабыз бит инде. Моны шундый фаҗигаләр, катмарлы, котоскыс хәлләрдә күрәбез. Кызганычка каршы, был дөньяви кимәлдәге зур проблема бүгенгә. Һәм әлбиттә бөтен дөньянан ниндидер стена менән Кытай стенаһынан сикләнә алмайбыз, шулай бит. Һәм сынапта бүген дөньяның ниндидер этик картинаһы үзгәрә дип әйтә алабызмы? Әйе, менә һез әйткәнсә, әгәр дә без үзебезнең илдә алһак, бит бүгенге көндә менә совет заманы һәйбәт мөнасабәтләр, ләкин ул психологик яктан дөрес корылган булган. Балалар үсешкән вакытта, үзеңнең кем икәнеңне, ниндидер зур эшкә үзеңне бирүең, үзеңнең кирәкле итеп тою, кирәкле булу, ул бик һәйбәт, кирәкле нәмә кешегә. Һәм пионер булган, кешеләргә кирәк булган артык булмаган. Бик дөрес, менә шагыйрь әйтмешләй. Нигездә шул ята. Һәр менә этик картина бозылды дигәнгә, бүгенге көндә безнең яшь буын вакилләренә матур, һәйбәт геройлар кирәк, идеалдар кирәк. Кызганычка каршы, ул без күрәбез хәзер нинди геройларга ынтылгандарын. Кызганычка каршы, буны гомумән дүйем җәмгыять кимәлендә моның менән шөгыльләнергә кирәк. Шулай итеп, ни өчен һуң балаларыбыз, яшьтәребез кулларына корал ала? Беренчедән, агрессия гомумән кешегә хас, чөнки ул табигый яктан безгә бирелгән. Без үзебезне якларга тиешбез. Бу табигый күренеш. Ул бөтен хайваннар да, балаларын да яклай, шунда үзен агрессив тотырга мөмкин. Ләкин икенче төре бар, бу агрессия кешенең хәваты булып китә, характерының күрһәткесе булып китә. Бу иһә формалаша, тәрбияләнә, барлыкка килә. Әгәр дә без шуның сәбәпләренә игътибар итеп, шуның менән ишетһәк, алдан күзәтһәк, күрһәк, уны без профилактикалай да алабыз. Мәсәлән, бу укусыны бит укытучылары нисек бу яшь кешене әйтгәнәсенә нисек характерлай? Тыныс, конфликтһыз, гомумән ундый эшкә барыр дип күзаллый алмагандар. Игътибар иттегән кешеләр менән аралашусам. Был иң төп күрһәткечләрнең бере булып тора. Үсмерләр, яшьтәр, улар бит аралашырга, һөйләшергә тиеш, үзенә ябык кеше булган. Һәм менә бу Керчьтә ла бик куркыныч фаҗига булды бит инде 18 елда. Унда ла бит Росляков шулайрак егет булган. Монда әйтеп китергәрәк, иң беренче сәбәпләрнең бере ул гаиләләр. Ниндәйрәк төр гаиләләрдән балалар икәнен белергә кирәк һәм күз уңында тотырга кирәк. Беренчедән, әгәр дә гаилә материаль яктан статусы түбән булһа, ата-әсәһе престижлы булмаган эштә эшләһә, бүгенге көндә чөнки безгә массалар бит инде бай булу, шәп булу, һәйбәт яшәүне, Instagram тормыш, лайыклы яшәү дип атай бит инде. Бу ундый гаиләләрдә үсмәгәннәр, материаль яктан статусы, финансовый яктан статусы хөрт булган балалар кисерә, әлбиттә, моны насар кисерештәр. Бөтәһелә дип әйтә алмыйм, ләкин бу төп Росляков, мәсәлән, шул ук 2018 елда шундый фаҗига оештырган малай, гаиләһе тулы булмаган, әсәһе генә әсәһе үстергән һәм материаль яктан бик хөрт булгандар һәм башка. Һәм икенче криминаль гаиләләр була. Менә кисә генә бер материал карап ултырдым. Бер ситил кешеһе инде һөйләй. Мин наркомандар гаиләһеннән булдым. Ел һайын әйләнгән һәм яңа мәктәпкә күсеп йөренеп, һәм миндә шундай агрессия була торгайны, шул кешеләргә карата дип. Һәм артабан аны мин күзәтмәдем, аны карар кирәк. Нимә аны туктаткан? Чөнки менә яңа мәктәпкә күсәһәң, һине
күрә алмаска мөмкин. Яңы өйрәнергә кирәк. Гаиләле наркомандар, алкоголиктар гаилә һәм башка кызганычка каршы шундай яберләү, көчләү гаиләлә әгәр дә булһа, психик яктан көчләү, сексуаль яктан көчләүдәр дә кызганычка каршы хәзер күбәйде. Ул өлкән кешеләр үзләрен ул яктан матур итеп, нормаль итеп тота белмәй. Шуннан әйтергәрәк, шундай социаль демографик күрһәткеч бар. Хәзерге көндә шундай гаиләләр күп, катнаш гаиләләр күп. Икенче никах булырга, гаилә агзалары төрлесә, мәсәлән, иярсән балалар менән киләләр, яңа никах. Катнаш милләттәр дип әйтергә була, ләкин күпчелек осракта һәм өлкән өлесе олатайлары менән яшәһәләр, улар теге яратышып матур гаилә дигәндән түгел, урын булмаганга яшәйдәр, бер-беренә түзергә, шунда психологик климат та үзгәрә бит. Һәм опекунлыкта булган балаларга нык игътибар итәргә кирәк. Өләсәһе олатаһы кулында опекунлыкта булган, мәсәлән, бер кызыкай үсмер үзенә ярәхәтләгән инде. Өләсәһе теге эсеүгә бирешүсән булган был бала тик шул менән ярдәм итешеп кенә Золушка рәтендә йөргән инде. Һәм ул үзенә игътибар итүсен. Менә бүгенге көндә деприват, хәзер бер генә фикердә әйтәм, агрессия кайдан килә? Менә хәстәрлек итешмәһә, ярату итешмәһә, игътибар итешмәһә, һәм ул бик шул насар һөҗүмтәләргә алып килә, агрессиягә алып килә, шуныһы насар. Һәм был укылсын, кайбер яшь кешене әйтә, кинаятсыны дип әйтергә хакыбыз бар тулыгынса. Һәм акларга ла тырышып караусылар бар, чөнки ул касандыр укусы булган, яңа хәле бәлки уның буллинг корбаны булуы ихтималлыгы турында әйтәләр. Был күренештә менә беренче сәбәп ул гаиләлә килә. Гаиләлә һәм икенче сәбәп агрессияның кайдан килүе, был әгәр дә буллинг корбандарыннан килә. Игътибарлы булырга тиешбез. Кемдә мәсәлән яберләйдәр, кемде үсекләйдәр, кем менән һөйләшмәйдәр, кем менән аралашмайдәр, кем менән бергә йөрмәйдәр. Әмма ундый бит үсмерләр безнең усурда ла булды. Һәр вакыт булды, әмма улар бит кеше үлтерүсе булып китмәде. Аныһыла бар. Бәлки бунда интернеттың ошо атыш уеннарының йогынтыгы тагыла бер сәбәп, үзегез әйтеп торасыз. Ул сәбәпте өченче сәбәп ул гомумән менә яман яхшының юкка сыгуы. Һәм интернет уеннары, агрессия бик күп. Һәм менә карагыз, бәлки генә балалар 7 яшьтән үк балалар, мәсәлән, Шрек образы бит. Шрек образын бит яраткан һәмәкбез. Ләкин уның төп нигездә кем ята ул Шрек? Ул кеше ашаусы. Хайван һәм һәйбәт хайван. Менә теге яман яхшы югалды. Менә безнең бит шигырьләр булды. Менә шулай булһа яман була, шулай булһа яхшы була дип. Һәм был образ югалды. Шулай ук карагыз, яшьтәр нимә карай, вампир сагаһын карай. Үсмерләр сериалды яратып карай вампирлар турында. Нигездә ята безнең вампирлар. Иң нигездә образ ниндәй кире образ. Улар арасында һәйбәт вампирлар бар, насар вампирлар бар. Менә шул юкка сыкты, яман менән яхшыны айыра белү. Шул сәбәпләрнең бере. Һәр тагы әйтергә кирәк бер нәмә, бүгенге көндә шул тиклемдә кеше башка кешеләрнең фикеренең колы булып китте. Лайктар ягъ. Хәзер ул менә был егетте бит инде бөтәһелә һөйләй. Кемдер мәсәлән кемгә игътибар итмәй, улар бит шул игътибарды алырга теләй. Һәм ошонда кабатлау эффекты дигән күренеш торганда ла әйтергәрәктер мөгаен. Әлбәттә, менә Колумбайн дигән округта бит инде 1999 елда Америкала менә шул фаҗиганы оештыра бит инде 2 үсмер. Һәм унлаган баланы үлтереп, үзләрен юк итәләр. Һәм менә бүгенге көндә ана шуларны булар ниндидер кимендә кабатлай. Шуга игътибар итәргәрәк. Америка психологлары нимәгә игътибар итә? Үсмерләр әгәр дә нык менә бу программист егет булган, программирование булышкан бит инде, программированиегә укыган. Әгәр дә кеше менән аралашмай икән, әгәр дә уны яберләйдәр икән, буллинг корбаны икән, шул вакытта үзенә йомылган икән, интернет уеннар менән шөгыльләнә икән, мауга икән, һәм теге агрессив формалагы уеннар менән кызыксына икән, мылтыктар менән, оружие менән, менә моның бит был егеттең әсәһе күргән, мылтык алганын. Ул әйткән, һәм уга бит психотерапевтлар да белешмә биргән. Менә шул күренеш һәм менә шул битәһелә бит инде менә Керчтагы егеткәлә, менә шуларга игътибарды ялып битергә тиеш булган. Менә тагыла бер нәмәгә игътибар итәм. Был кешеләр, ул бит менә әгәр дә һин котускыз бер нәмә оештырырга
уйлайһың икән, уны бит кеше, әҙәм балаһы үҙенең психикаһы үҙендә генә тота алмай, ул аны нисек тә булһа ла әйтә. Шул ук, мәсәлән, Керчтагы... Әммә һәр бер ата-әсә уйлай, минең балам бындай аҙымға бара алмай дип. Әлбиттә, шул ваҡытта уҡытыусылар ҙа уйлай. Тимәк, бында уҡытыусыларға ла беҙ әҙерәк ниндәй ҙә булһа яуаплылыҡты йөкмәтергә тейешбеҙ. Әммә уҡытыусыларҙың бөгөн отчет күп, ҡағыҙ эштәре күп. Тимәк, бында мәктәп психологы тигән һорау тағы ла ҡалҡып сыға алыбыҙҙа. Әлбиттә, мына бында иң беренсе уҡытыусылар һәм психологтар өсөн әллә ниндәй тылсымлы методикалар кәрәкмәй, ә кешегә иғтибар кәрәк, эске күңеленә иғтибар кәрәк. Мәсәлән, шул уҡ ваҡытта беҙ барыбер социаль селтәрҙәрҙә лә ултырабыҙ, ниндәй һүрәт ҡуйғандар алар, нимә яҙғандар, улар бит күренеп тора, һәм уның күңел торошон күҙәтергә була, сөнки улар асыҡ рәүештә күренә бит, йәшерелеп ҡуйылмаған. Һәм был егет тә бит яҙған, мәҫәлән, иртәгә нимәлер буласағын. Бына Америкала бер хәл булды, үҙенең афроамериканистар булған инде, ғаиләһе, балалары, һәм бер яҙған инде бер егет мына расист тенденцияһында ниндейҙер угроза. Шуны әсәһе тиҙ генә яҙып бәреп, тиҙ генә аны туҡтатҡандар. Бына шундай сигналдарҙы күҙәтә белергәрәк. Әгәр ҙә ул ҡайһы бер әйтендә, ул ҡыҙыҡ ҡына тип ҡарайҙар, ул үҙен әллә нисек тота тип, ана шуларға... Я булмаһа, был тренд йәштәр араһында тип аҡлауҙар ихтимал. Эйе, шуларға иғтибарлы булырға, күҙәтергәрәк. Киреһенсә, мына ҡысҡырып торған, шарылдап торған кешеләр бәлки уны эшләмәйҙәр, ә мына үҙенә үҙе йомоҡ, берәүҙе лә бик аралашырға теләмәгән, теләге булмаған кешеләргә иғтибар итергә. Хәҙер тағы ла бер нәмәне әйтеп китәм, агрессия ниндәй ғаиләләрҙә була? Әгәр ҙә 3 ҡағиҙә бар ғаиләлә, тойма, үҙенең тойғолары тураһында һөйләшергә өйрәтмәйҙәр, үҙенең тойғолары тураһында әйттермәйҙәр. Ул тимәк, яратышмайҙар, ҡосаҡлашыу һәм шундай күренештәр юҡ. Тимәк, бында инде профилактика иң беренсе йәһәттән ғөмүмән балаларҙы үҙе тураһында һөйләргә, үҙенең тойғоларын танып белергә, өйрәтергә кәрәк. Икенсенән, һөйләмә, берәүгә лә берәмә лә һөйләмәҫкә, проблемаларыңды тыйырға, һөйләмәҫкә, һәм ул һөйләй ҙә белмәй. Бөгөнгө көндә үҫмерҙәрҙе өйрәтергәрәк, бына ябай ғына миҫалдар менән үҙең тураһында һөйләргә, проблемаларҙы һөйләргә, һәм өсөнсө, ышанма, берәүгә лә ышанырға ярамай. Ул үҙенә үҙе йомолоп бергәс, тимәк, берәүгә лә ышанмаған. Ышанырға өйрәтергә кәрәк, ярҙам һорарға, мөрәжәғәт итергә өйрәтергә кәрәк. Тимәк, беҙ яҡындарыбыҙға, үҙебеҙҙең балаларыбыҙға һәм ғөмүмән бер-беребеҙгә иғтибарлы булырға тейешбеҙ. Иғтибарлы булырға тейешбеҙ. Әңгәмәгә өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт.